Если хочешь быть здоровой, пей побольше молока. Если хочешь быть счастливой, не влюбляйся в дурака. Hayırlı күн, hürmetli cemaat. Менә мин süt aldım da инде кайтып киләм. Басуга чыктымы дим, юк дим, яңгыр юк ди. Мен әйтәм, безнең Оренбург өлкәсендә Уралның көньягында анда Казакстан шигендә әллә кайчан инде, әллә монда кар ятмый микән? Ник менә монда Татарстанда алай? Süt әле һаман басуда йөрми ди сыерлар. Базарда мен ничә көнлек кымыз алырга уйлаган идем. Әйтәм, ул хәзер инде яшел үләндә йөргән бияләрнең кымызы микән әллә теге аларда заготовка дип нәрсә дип шул әллә инде иске нәрсәләр белән ясыйлар бит. Бу аңлады инде, мин сораган идем, сыерлар басуга чыктым дип йөри теге. Сорыйм, ул инде аңлады да мине алдады. Чыкты ди. Ышанычлы кеше миңа, әнә бер татар малае авылдан Сарман районына киләләр. Ничә чакрым әллә, бер 20 чакрым микән, ни хәтле икән. Гаилә, фермерлар. Бер зарланган и Татарстаннан безгә ди президент фондыннан бергә тиешләр, әле акча алмадык ди. 1 миллионмы, каяндыр ни. Шулай без бит күрмибез аны теге. Бер нәрсә дибай комедия бар бит. Украшение строптивого. Рената дигән килеп утырды да теге кем әле танылган актриса инде Италияныкы. Анда тагы шул теге унтам хәзер баш ватып тормыйм инде, сезгә ул бик кирәкми дә. Шул сөйли ахиратны, ягъни подружкасына теге егет белән ресторанда күргәч, парни любят с нами развлекаться, инде получать удовольствие, диме, не вникая в наши проблемы ди. Шул шикелле, монда да бераз килешеп тора мондай чагыштыру. Сатып алучы, мәсәлән, потребитель, татарча потребитель, урысча потребитель. Ул мәсәлән бик кызыксынып тормый. Ничек ул фермер яши? Кайсы вакытта әле көнләшеп тә куя. Алар кулында акчасын күрә дә, көнләшеп куя, менә байлар дип. Бар да эшлә, авылда. Кем комачалый сиңа? Бар эшлә, акча тап, байы. Базар янында беләм. Ул менә сата бик алмыйлар анардан, амындан алалар. Мин әйтмим сәбәбен, чөнки белеп алса ул яратмас. Тур әйткән, туган да яратмаган ди. Туганына ярамаган ди. Süt турынан сөйләп киттек, җәмәгать. Монда әле ди шул яңгыр булмаса ди, үсми ди. Бездә инде ел сайын, әле бүтән елларда 1 май алдыннан шул 1 майга тюльпаннарны күтәреп киләләр инде. Ай, шул яклардан тагы көньякка шул барып, шул нигә тараф инде, сторону, направление шул көньяк. Шунда барып бер 8-10 чакрым, шуннан тюльпан шуларны үзеп ләлә дип әйтәләр бит. Шуны үзеп алып кайталар 1 майга, 9 майга күп итеп шул тюльпаннарны һәйкәл янына салалар. Быел бит иртә, яз бит иртә килде. Никтер менә Татарстанны кояш бик яратып җитмәй икән. Казакстанны ярата ул. Бигрәк тә Үзбекстанда, Төркияне бик ярата, гарәп илләрендә бик ярата кояш. Кайсы вакытта артык ярата, алар аны яратмыйлар. Айны яраталар, кояшны яратмый. Без монда зар какша биргән кыш көнне кайсы вакытта кояшка бик шатланабыз кояшка. Кояш бит ул теге bütün dünya күләмендәге нәрсә дип әйтергә, тормыш килешми инде, я жизнь урча әйтмешли. Шуның нигезе. Кояш булса, яшелчә дә үсә. Менә мәсәлән, китеп барасың Румыниягә,
юлда әйтмим инде бер дәүләт, ул хәзер ул дәүләт белән беләсез нинди мөнәсәбәтләр. Кырыс диләрме, нәрсәме инде үзегез беләсез. Анда алмасын ашап карыйсың, безнең белән чагыштырганда, безнең алма алай түгел, безнеке матур, тәме алай түгел. Шуннан соң Румыниягә бардык. Анда ашаталар безне. Palm Beach отельдә тордык. Констанцияда. Шул мәсәлән алмаларны ашый, кемдер ала, егетләр мәйтәм, ник алалар, нәрсәсе бар анда. Ашап караганым бик тәмле. Шуннан Төркиядә урамда китеп барам. Ашыйсым килә, бер алманы алдым да, шундый яхшы алмалары. Бер алма ашадым, тамак туйды, китте. Күрдегезме? Кояш җитә, радиация җитә. Шуңа күрә минемчә сөт тә ул менә радиация, үлән яхшы кытырып үсә, аның сөте дә бик файдалы. Менә хатта Кипр утравында мин әйткәнем. Тауга мендем дә, аннан төшкәч карасам, Өлкөр дигән кибет, кибеткә Өлкөр дигән товарлар алып килгән. Мен әйтәм, бездә Татарстанда Өлкөр дигән бар андый нәрсә сөйләшеп киттек тә, алар мине кунак иттеләр, сыйладылар. Шунда әбисенә хатта тауларда йөргән кәҗә сөтен алып бирәләр икән. Миңа биргәннәр. Шундый тәме, җәмәгать, шундый тәме. Менә ул кояш радиациясе. Ул бик файдалы. Әле менә минем бер туганымның берсе вакытында дөньяга килгәч бик ширләгән. Әни мәрхүмгә әйткәннәр докторлар. Яшәмәячәк инде, шулай дип. Әни әйткән, мин алып китәм. Кул куй дигән, кагаз яз дигән. Ты кагаз язган, расписка имеш, сама несу ответственность, урча нәрсә инде шулай инде. Җаваплык үзем алам, үзем үстемә дип. Шуннан соң әни мәрхүм сөйләйдер, рөхсәт булсын. Мин аны ди, шул теге нәрсә инде, парной сөт дип, урыс парной дип, татарча, мин аны вакыт уздырып тормыйм ди, искә төшереп. Шул парной сөт ди, шертәм, аякка бастырдым ди, шулай кеше булып китте. Менә сөт ничек? Кәҗә сөте булса, бигрәк тә ул файдалы кәҗә сөте. Ул инде анда, чөнки сыер сөтенә караганда, анда теге слиз дигән нәрсә юк инде. Кәҗә сөте теге нәрсә инде, шарики ди, шул теге молочный, алар ваграк, ничектер организм тизрәк аны кабул итә, усваивается, урысча әйтмешли. Кеше бер яшь, мәсәлән, ничә 40-тан чыккачмы, ничәме инде, аны мәсәлән сөттән эшләнгән ризыклар бик файдалы ди, чөнки лактоза ди, анда ди менә теге кефир менә катык ясаганда лактозаны, кефирны шул теге закваска ашый ди лактозаны ди. Ул лактоза ул, беләсезме инде, шикар бит ул. Шикар нигә сөт эчкәндә тәмле, баллы сизелә, тыела. Чөнки ул шикарында лактоза менә. Мин сезгә авылдан килгән бочканы күрсәтә алмадым. Инде хәзер ышанмассыз дип сөт алганны, менә сөт алдым 2 литр мәсәлән. Элек газетта эшләгәндә җәй көнне ашарга вакыт юк. Эссе булса урамда бик ашыйсы да килми ул. Шуңа күрә мин урамда берәүдән сөт аладырым да, юл буена шул сөт эчеп йөридерим. 1,5 литр сөтне гел эчәдерим. Тамакны да туйдыра, сусаганны да ничектер туктата. Сатучы әби утыра, мен әйтәм, менә кеше бит сөт сата, син нигә менә үлән бармында бит мазаклыйм. Бер кәҗә, 2 кәҗә алып, я бер сыер шушында үләндә йөртеп, сөтен савып сатсаң, мен әйтәм, акча килә, ул акча ясарга белмисең. Шунысын сөйләп киттек. Ул ничектер шикләнә башлады, файдасы бар, мен әйтәм, менә төнне уянып китәсең, сөт, йылы сөт эчсәң, йоклап китәсең. Әйе, йылы сөтне эчсәң, йоклыйсың ди. Менә мен әйтәм, беләсеңме, сөт йоклата. Аракыга караганда, аракы ул менә кирәкмәгән кешеләр белән йоклата, әйтеп куйдым инде мазаклап. Теге кеше бит эчсә бит инде гел комедияларда күрсәтәләр, иртә белән әллә кем белән караватта уяна, танымаган кеше белән сколько же я выпил вчера ди. Шул шикелле аракыга караганда сөт эчү бик файдалы, сәламәтлек өчен дә, репутация өчен дә. Siz ышанмасыз, человек с бульвара Капуцинов süt içerler, алар виски урнамы. Мин алардан көнләшеп куям, ничек тәмле süt эчәргә. Пейте, дети, молоко, будете здоровы. Җәмәгать, шун белән тамамлыйм, чөнки вакыт узып бара, тагы сөйләрим. Киләсе очрашуларга карак.